gülüp dağı kazanlıgan Ramazanda digeni iriken Ramazanda digeni iriken Барыгыла быйылгы 2020 елма асын күлдән котлайм. Исәнлек, һаулык, озын гомер шайтып, мотор итеп, дөрес юлда булырга булган. Байрам менән барыгыла. Боз өстендәге алыш. Тләүмбәт авыл биләмәһендә сәламәт яшәү рәвешенә, физик культура һәм спорт үсешенә элеккелектән зур игътибар бирелә. Улар айрылса хоккей ярата, хатта сит райондарга сыгып иптәштәрсә очрашулар оештыра. 9 ел элек Тләүмбәттәр хөрмәтле якташлары Кызыл Байрак колхозының элекке рәисе Рамазан Әбдрәхимов истәлегенә хоккей турниры узгару тәкъдиме менән сыккас, уларны авыл биләмәһе хакимияте Рамазан Юмагужа улының балалары Рәиф менән Рәил Әбдрәхимовтар әүзем күтәреп ала. Йылдан-йыл ярдәм кулы һуҙып киләләр. Яшьләргә, үзебезгә лә инде спорт белән бик дуст булырга кирәк, спорт белән шөгыльләнергә кирәк, саңгы спорты менән, хоккей спорты менән бергә уйнашып, ана бик күңелле инде, мына ошондай озын яңгы январь каникулларында шайтып бер-беренә йөрешеп, хоккей уйнап, ярышып, шуңа бөтә Күгәрсен халкын яңгы 2020 ел менән котлайм, бөтәгезгә теләйм һаулык, исәнлек, штангуштар 2нче елда менә шул хоккей турнирын үткәрергә булһын. Һау булайык, сәламәт булайык, спорт белән шөгыльләнеп торайык. Зур рәхмәт. 2018 елда асылган яңгы хоккей кумтаһы бөтә заманса талаптарга ия. Был майданда хатта республика чемпионаттарын узгарырга була ди урындагылар. Быелгы ел Тләүмбәттә узган хоккей турнирына Бөргән, Йыянсура, Йылайыр райондары хоккей командалары йыелды. Егеттәр бер-береһен һынап торманы. Шунда ук каршы як капкага голдар сәпәй башланылар. Әйткәндәй, Тләүмбәт авыл биләмәһендә хоккейды ир-егеттәр менән беррәттә катын-кызлар да яратып уйнай. Юлы буларак безнең Урал районында һәрвакыт бердәм, тату, дәрәү яшәнеләр, бер-беренә ярдәм иттеләр, һәрвакыт изге күршеләр булдылар. Ошо юланы быелгы елда ла дәвам итеп, без Бөрьян ерлегеннән бүген 12 хоккей спортчысын алып килдек. Хоккей спортчыларын яшь егеттәр үзләренең көчләрен һанап карау өчен килделәр. Бу быел без тапкырына килүбез түгел, мине һанап карауынса елда катнашып киләбез. Күгәрсен районы безнең өчен күршеләр, ошо күршелек сифаттарын хаклап калырга, бер ярдәм итү максатында шундый спорт саралары үткәрелеп торалар. Спорт ягыннан гына түгел, халыкты бердәмләштерү, татулаштыру, яңгыса таныштар барлыкка килтерү, яңгыса бәйләнешләр барлыкка килтерү өчен бик әһәмиятле саралар. Әйдәп үткәйлә яңгы елларның мондый саралар үткәрү бик матур юлга әйләнер дип уйлыйм киләсәктә. Шуңа күрә яңгы ел менән котлап китәм бөтәгезләр. Киләсәктә спорт безнең арала калһын, спорт безнең тормышыбызның бер өлешенә әверелһен. Тәү башлап боз өстенә Йыянсура менән Тләүмбәттәр сыкты. Артабан эстафетаны Йылайырдар һәм Бөрьяндәр кабул иттеләр. Финал уенда Бөрьяндәр менән Тләүмбәттәр осрашты. Һуңгы уен барышында шайба пуля урынына бер яктан икенче якка устыла-усты. Кызыл хоккейчыларыбыз хатта көрәшеп алырга ла вакыт таптылар. Без ысын күңелдән бөтәсендә авырынык балет иттек. Әмма ләкин иң нык авырганы үзебезнең хоккей команда өчен. Һәм ысыннан да шулай булды. Без бөтә тирә-яктан Бөрьяннәрдә еңдек. Бик хоккей әйбәт илләр уены. Егетләргә рәхмәт, шундай байрам үткәрделәр. Тагын мен әйтергә, елда шулай повторять торган, бөтен җирдә егетләр һавыһыннар, главный зрительләр, молодцы, бали. Шулай инде, рәхмәт бөтен халыкка менә. Үзегез уйнамаган хоккей. Хоккей бәлки вакытта уйнанык, хәзер пока азрак уйнаган юк әле. Ну, дәртем бар инде. Кырык булды инде. Хаканки бәлле һаман тора әле. Акас буйларында уйнанык без, Ташнан даже. Агастан ягатырган ключкалар. Уйнанык без. Әйбәт була торган, кылык була торган.
Менә бездә бәлки чакта уйнай торган, без Сәләмәт авылыннан мин. Ул як түбән якка бин авыл ике якка бүленгән. Түбән як Хашинигә. Бакас буенда, буйдан буйнанда правила юк. Үзебез нидә агастан эшләп алабыз да, сәкәннәрне ишә быйма белән генә. Ярар менә ошоны Раман агай белән без бергә эшләнегел колхозда. Аның якты истәлегенә арналган бит инде. Ул ел һайын үткәреп тора. Улларына рәхмәт. Ашлар үткәреп торганнар. Бұл күнді көйәрмәндәр шатлыклы мәлдәрді күп кисерде. Әйткәндәй, быйылгы уендар айырылса көсөргәнешле барды. Һөҙөмтәлә майдан хужалары, Ләүмбәттәр һуңгы уенда ла баш бирмәне. Төп приз күсеп килеүсе кубок тууган ерендә Ләүмбәттә калды. Бөрьәндән килгән Собхангыл һәм Иске Мунасип авылдарының йыйылма командаһы көсөргәнешле ярышта икенче урынды яуланы. Күрше Йыянсура районының Исәнгул авылы егеттәре 3нче баскычта. Һәр командаға багылсылар аксалата сертификаттар, спорт бүләктәре тапшырдылар. Киләһе елда ла ошо боз майданында осрашырга һүз куйышты спортчылар. Бүген бик көсөргәнешле уен булды. Көчле командалар килгәннәр. Рәхмәт, бөтенләй молодцы. Аллага шөкер, беренче урында алдык. Рәиф, Рәйл агайга зур рәхмәт. Килгән кунактарга, болельщиктарга зур рәхмәт.